Шыннан да Құрбан ғайыты мұсылман дүниясы үшін ең күтіп алынған матур бейремлерінің бірсі болып санала. Міне әлігі бейремге нешік әзірленірге? Оны нешік қаршы алу қайырлы болар? Құрбан деген сөзінің астында ята ярату деген мәғіне. Мәселен, сен бір кімді болса яратсаң, аңа ұшаған әйбірін ішлейсің. Мәселен, бір қызны яратасың екен, сен ішлейсің. Ақтық ақшаңа айфон алып бересің, солай бетен. Ғадетте міне Құрбанны бірінші күнні іш алу мәслихат деп айтылар. Бұл шыннан да шулай ма? Балалар айтылар да, міне біз яңа елына бик бейрем етмейбіз енді, міне біз башқалар белән бара алмайбыз ди. Аңа жауап, Аллаһы Тәгалә сезгә ике бейрем бирде аның орнына. Ураза ғайыты һәм Құрбан ғайыты. Көп очракта Құрбан итеп сарык сайлана бит инде. Ни өчен шулай? Кай вакытта башка дин вәкиле булырга мөмкин әти-әниеңдә, балаларыңда бу очракта аларга да инде сыйлау ул гынах булмый. Рөхсәт ителә. Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. 9 июльдә мөселманнар өчен бик кадерле булган бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаете билгеләп үтелә. Якынлашып килүче улуг бәйрәмебез уңаеннан бездә бүген кунакта Туган авылы мәчете имам хатибы Нурулла хәзрәт Зиннәтуллин. Хайырлы көн, исәнмесез хәзрәт, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуh. Сезне беренче чиратта якынлашып килүче изге бәйрәмебез белән котлап үтәсем килә. Һәм әлбәттә инде үзебезнең тамашачыларыбызны да котлап үтәсе килә. Һәр йортка бәхет һәм әлбәттә инде исәнлек, саулык телисе килә. Нурулла хәзрәт, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде безнең улуг бәйрәмебезнең тарихы хакында булыр. Игътибар экранга. Ислам динендә иң зур бәйрәмнәрнең берсе булып Корбан гаете санала. Ул мөселман календары хиҗри буенча Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә башлана. Быелгы Корбан гаете 9 июльгә, шимбә көнгә туры килә. Бәйрәмнең килеп чыгуы Ибраһим пәйгамбәр белән бәйле. Аның 86 яшенә кадәр балалары булмый. Шуннан соң гына улы Исмәгыйль туа. Көннәрдән бер көнне Ибраһим төшендә бердән-бер улын Корбан китерергә тиешлеген күрә. Пәйгамбәр Аллаһ ихтыярына каршы килергә базмый. Исмәгыйль дә әтисенә Аллаһ ихтыярына буйсына. Соңгы мизгелдә сынауны үттең, тугрылыгыңны расладың дигән сүзләр ишетә Ибраһим. Корбан тәкегә алыштырыла. Шулай итеп, ислам динендә корбан китерү традициясе башланып китә. Мөселман руханилары Корбан гаетенең асылын төрлечә аңлата. Әмма барсында да бер уртаклык бар. Бәйрәмнең асылы корбан китерү процессында түгел, Аллаһ ихтыярына буйсында, Аллаһка якынаюда, аңа иман китерүдә. Корбан гаете көннәрендә мөселманнар аеруча да рәхим шәфкать күрсәтергә, корбанга китерелә торган хайванның 3/1 өлеше садака рәвешендә мохтаҗларга өләштерергә тиеш. Шыннан да Корбан гаете мөселман дөньясы өчен иң көтеп алынган матур бәйрәмнәрнең берсе булып санала. Менә әлеге бәйрәмгә ничек әзерләнергә? Аны ничек каршы алу хәерле булыр? Иң беренче чиратта бу бәйрәмнең инде бәйрәм икәнен аңларга кирәктер. Чөнки тарихын белсәң, нинди айда, нинди сәбәпләр белән үткәрелгәнен белсәң, күңелдә шундый хисләр уяна. Әйтик, мәсәлән, Зөлхиҗҗә ае, бу Корбан ае булган ай инде, ул изге ай булып санала һәм тыелган ай булып санала. Бу айда ызгышлар, талашлар, сугышлар тыелган. Ул инде башка айда да тыелган, ләкин бу айданың гынахы күбрәк була, әгәр кылсаң. Моның өстенә бу айда кеше хаҗ кыла. Бу хаҗ инде безнең ислам диненең шулай ук нигезләренең берсе. Димәк, бу айга тагын зур изгелек исти, шушы хаҗ гамәледә. Шулай ук бу айда бар безнең Гарәфә көне. Бу Корбан көненең алдында, быел инде ул менә 8 була, җомга көнгә туры килә. Шуңа күрә бу көндә без ураза тотабыз, бу көндә дугалар кабул була. Шушы бер Гарәфә көнендә ураза тотып, без элек кылган гынахларыбызны бетерә алабыз. Менә шуңа күрә тагын бер изгелек истәлә һәм әлбәттә инде шушы Корбан чала торган көне бу Зөлхиҗҗә аеның 10 көне. Менә бөтен бәйрәм шушында бергә җыелганлыктан безнең күңелебез инде үзенә күрә шатлана һәм рухлана. Инде ничек каршы алырга дигәндә, иң мөһиме әлбәттә бу күңел хисе. Иң мөһиме Аллаһы Тәгаләгә якынаю хисе. Башта күңел белән кабул итеп алу кирәк. Әлбәттә һичшиксез, чөнки күңелең күтәренке булгач, синең инде көләч йөзле буласың, котлыйсың кешеләрне, бәйрәм итәсең идәдә. Шуңа күрә иң беренче күңел күтәренкесе кирәк. Һәм әлбәттә бу көннәрдә гыйбадәт кылу иң хәерлесе. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә,
бәйрәм алды төннәрендә йокламаган кеше, аларда гыйбадат кылган кешенең йөрәге кыямәт көнендә дә йокламас ди. Ягъни бу кеше инде исән, җанлы, тере, сизгер һәм дә Аллаһ Тәгалә каршында якын кеше булачак ди. Шуңа күрә монда иң беренче гыйбадәтләр кылына. Шулай ук инде бәйрәмгә әзерләнү дә бара. Чистарыну, юыну, үзебезнең чистартабыз, иләребезнең чистартабыз, тәмле ризыклар пешерү, кунаклар каршыларга әзерләнү, барырга әзерләнү һәм әлбәттә инде бер-береңгә бүләкләр әзерләп кую. Иң мөһиме балаларга бүләк әзерләп кую. Чөнки бит менә безнең күңелебездә калган бәйрәмнәр ни сәбәпле бу көндә бүләк алабыз. Сабан туйда да яңа кием киябез, бүләкләр була иде, шуңа күрә истә калган ул. Менә шулай итеп балаларыбызга да бу көндә бәйрәм оештырсак әйбәт булыр иде. Аннан соң бит әле безнең халкыбызда шундый бер әсәр дә бар, кәҗүл читек дип атала. Монда да инде шулай ук балаларны кичкенәдән дингә тартырга кирәк дигән мәгънә ята. Димәк инде шушы көннәрдә балаларга карата аеруча да игътибарлы булырга кирәк. Әлбәттә, бала күңеле йомшак бит ул. Ул теге бер бүләк биреп куйсаң, шундук йомшарып китә ул, шундук күңелендә кала ул аның. Шуңа Һәм күрә бәйрәм рухында тота. Әлбәттә, менә шуңа күрә яңа елга караганда да мөселманнарга бит бу бәйрәмнәрне күбрәк бәйрәм итәргә кирәк. Мин кайчакта әйтәм, мөселманнар балалар әйтәләр дә, менә без яңа елны бик бәйрәм итмибез инде, менә без башкалар белән бара алмыйбыз ди. Аңа җавап, Аллаһ Тәгалә сезгә ике бәйрәм бирде аның орнына. Ураза гаете һәм Корбан гаете. Шуңа күрә балалар өчен бу күңеллерәк бәйрәм булырга тиеш. Менә бүләкләргә килгәндә, нинди бүләкләр бирү хәерле булыр? Монда да бит инде теләсә нинди бүләк бирү урынлы булмас. Монда бөтенләй чик юктыр сеңне әйткәндә. Чөнки нәрсә файдалы, нәрсә белән кызыксына бала, яки янда олы кешеләр инде шуны бирергә була, әлбәттә хәрам булмасын инде. Теге шампанский, вино тотып килеп булмасын инде ул бәйрәмнәргә. Шулай ук бәйрәм иткән вакытта хәрам ризыклар, хәрам гамәлләр әлбәттә булырга тиеш түгел. Табында да, көн күрештә дә. Шулардан кала файдалы теләсә кайсы бүләкне бирергә була. Әйтик, менә кәҗүл читектән ул вакытта бит инде иң яхшы бүләк ул булган кәҗә терисеннән ясалган читек. Хәзер бит инде балага читек кирәкми, аның белән шаккаттыр булмый. Аңа хәзер актуальлыгын югалтты. Аңа хәзер кроссовка кирәктер бәлки. Шуңа күрә инде нәрсә актуаль, нәрсә белән кызыксына балалар, бәлки әкрен генә белеп, аңа нәрсә кирәк икәнен менә шушы бәйрәмдә ул бүләкне ясап куйсаң, аның күңелендә әлбәттә инде ул истә калачак. Корбан чалуның мәгънәсе хакында да сөйләшеп үтик әле. Менә корбан чалган кеше нәрсә ата? Аңа моның өчен нинди савап каралган? Иң беренче чиратта без Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтибез. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә йөкләгән әйберләр белән сез миңа якынаясыз ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә йөкләгән әйберләрне үтәмичә без Аллаһка якыная алмыйбыз. Һәм инде киңәш ителгән әйберләрне үтәп, нәфил, сөннәт гамәлләрне үтәп, мин сезне ярата башлыйм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, иң беренче бүләк бу Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы корбан сарыгын чалган кеше яки хайванын инде шушы хайванның тәнендә күпме йон бөртеге булса, шуның кадәр савап булыр кешегә ди. Шулай ук кыямәт көнендә дә шушы хайванның ите, каны, тиресе үлчәүгә салып үлчәнер ди. Ягъни сиңа инде ул истәмә савап булып барачак ди. Һәм инде икенче бер хадисендә әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям, хайванның сайлагы симезрәген ди. Чөнки кыямәт көнендә Сират күперен үткәндә шуның өстенә атланып чыгасыз ди. Менә шуңа күрә монда инде әйтеп бетергесез саваплары бик күп. Иң мөһимнәрнең берсе шулай ук гөнаһларыбыз кечерелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы корбанны чалганнан соң аның каны җиргә тамганчы Аллаһ Тәгалә сезнең гөнаһларыгызны инде гафу итә ди. Менә шулай итеп бу безнең истәмә бер Аллаһ Тәгаләгә якынаюның бер сәбәбе булып тора. Шул ук вакытта корбан Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү билгесе. Чөнки корбан дигән сүзнең астында ята ярату дигән мәгънә. Мәсәлән, син бер кемне дә булса яратсаң, аңа ошаган әйберне эшлисең. Мәсәлән, бер кызны яратасың икән, син эшлисең. Актык акчаңа iPhone алып бирәсең, шулай бит. Шуңа күрә дә монда да корбанны үтәү, корбан чалу, нәрсәдер корбан итү үзеңнән. Бу инде Аллаһ Тәгаләне яратуны күрсәтә. Чөнки тарихы да шул бит. Ибраһим пәйгамбәр үзенең иң яраткан малайын чаларга дип әзер була Аллаһны ярату хисабына. Аллаһ Тәгалә моны күреп, аны инде сарыкка алыштыра. Менә без дә шул ук мәгънәне әйтергә телибез. Аллаһ Тәгалә нәрсә яратса, нәрсә бездән теләсә, без аны эшләргә әзер дигән мәгънәгә ия шушы корбан. Менә корбан чалу һәркем өчен дә мәҗбүриме? Бу мәҗбүри акчасы булган кешегә. Мөселман кешесенә, акчасы булган кешегә һәм сәфәрдә булмаган кешегә.
Акчасы булган кеше дигән сүз бу инде 39 мең тирәсе. Менә шуның кадәр акчасы булса, инде ул качакта әзрәк төшеп тә китергә мөмкин. Теге ул көмеш алтын бәясенә бәйле. Бу очракта көмеш бәясенә. Ул шул менә шушы 32 белән 39 арасында уйнап йөри. Шуның кадәр акчасы булса, кешенең аңа корбан чалу мәҗбүри була. Ир кеше булса да, хатын кыз булса да, менә шундый кызык бар әйбер бар. Кай вакытта ир кешенең аерым акчасын тота, хатын кыз аерым тота акчасын үзенең. Аның җыелган акчасы була, икесенә дә мәҗбүри була. Корбан чалу бу очракта. Гаиләдән бер генә корбан булмый. Әгәр дә акчаларын бергә тотсалар, бу очракта. Акчаларын бергә тотсалар, мәсәлән, ире хатынына яки хатыны иренә биреп барса, бу очракта бер генә корбан чалу мәҗбүри була. Кайбер фикер буенча, баланың үзенең җыелган акчасы булса, мәсәлән, җый бара бит инде кайбер балалар күптә җыялар. Бер кыз әйтә, миңа ди тишем төшкән өчен фея 100 евро бирде ди. Әтисе куя инде. Шулай итеп акчасы җыелса, димәк, хәтта балага да мәҗбүри дигән шундый фикер бар. Кайбер фикер буенча мәҗбүри түгел диләр инде. Менә шуңа күрә аерым һәрбер кешенең индивидуаль шәхси мәҗбүрият бу. Менә хәзерге вакытта бит инде яңа гына туган бала исеменнән дә корбан чалдыру күренеше күзәтелә. Менә бу дөрес гамәлме? Бала исеменнән корбан чалынмый. Әгәр дә бала туган хөрмәткә чалсаң, бу хакыйкый дип атала инде. Барыбер әти кеше үз исеменнән чала, чөнки ул рәхмәт әйтә Аллаһ Тәгаләгә. Инде мондый корбаннарны чала кем акчага түләсә, кем чалса, мәсәлән, ир кешеме, хатын кызмы, гаилә хуҗасымы, шуның исеменнән чалу җитә. Һәм инде ир кеше мәсәлән үз исеменнән чалса, ул аның бөтен гаиләсе исеменнән китәчәк. Шуңа күрә аерым балалар исеменнән чалу монда кирәк түгел. Гадәттә менә корбанны беренче көнне чалу мәслихәт дип әйтәләр. Бу чыннан да шулаймы? Иң яхшы көн корбан чалу беренче көнне. Икенче, өченче көндә чаларга ярый, ләкин иң әйбәте, иң хәерлесе беренче көн. Ни өчен? Чөнки беренче көн ул бәйрәм көне, бәйрәм рухы. Аннан соң күңел әзрәк суына башлый. Шуңа күрә бу көндә корбан чалып, шушы корбанның ите белән кешеләрне сыйласаң, ашатсаң, аларга файдалырак була. Бәйрәмнәре күңеллерәк була. Шуңа күрә беренче көн иң хәерлесе булып санала. Әмма инде бу бәйрәм 3 көн көн түгел, 4 көн бара дөресен әйткәндә. Ләкин 4нче көнендә корбан чалу дөрес булмый. Бар тик 3 көнендә. Бар тик 3 көнендә генә. 3нче көннең кояш баеганчы көненә кадәр генә кояш баегач шулай ук дөрес булмый. Әгәр дә мәсәлән мөселман кешесе билгеле бер сәбәпләр аркасында тиешле көннәрдә корбан чала алмый кала икән. Менә бу очракта нишләргә? Бу очракта әгәр дә аның алынган корбаны бар икән, һәм ул корбанны чалмыйча калса, ул аны шушы корбанны садака итеп бирә. Әгәр дә инде корбаны алынмаган булса, акчасын садака итеп бирә. Ягъни акчалата бирәчәк. Менә шуңа күрә монда барыбер күпмедер күләмдә чыгым тотырга туры киләчәк. Димәк инде теләк булса, юлларын табып була. Теләк булса, юлларын була. Әгәр дә инде үзе мәсәлән чала алмаса, кешегә әйтеп чалдырырга мөмкин. Шалтыратып, хәзер бит инде аны мөмкинчелекләр бик зур. Аллаһка шөкер, хәзерге заманда телефоннан шалтыратып әйтәсең, акчаңны күчерәсең, итен китереп бирәләр өеңгә. Шуңа күрә монда инде чалырга мөмкинчелекләр зур. Аннан соң тагын шундый сорау биреп бетәсем килә. Менә нинди хайваннар корбан чалу өчен яраклы дип санала? Иң беренче хайванның төрләре бар. Кәҗә, сарык, сыер, дия. Монда инде атасы да, анасы да керә инде монда. Үгезләр дә, сыерлар да бөтенесе керә. Сарык булырга тиеш, кимендә 6 айлык, гәүдәсе зур булса, булай 1 яшьлек булу хәерлерәк. Кәҗә булса, шулар яшенә дә бәйле. Яшенә бәйле. Кәҗә булса 1 яшьлек булырга тиеш. Сыер булса инде, тана булса 2 яшьлек кимендә, дия булса 5 яшьлек кимендә. Шуңа күрә яшьләре кимрәк булса, инде рөхсәт ителми. Бу хайваннар булырга тиеш сәламәт. Сәламәтлеге инде аның нинди күләмдә? Без бит теге анализга каннарын ала алмыйбыз. Тышкы яктан, тышкы кыяфәтеннән теге ачык сукыр булмаса, бик аксап йөрмәсә, бик теге чирле булмаса, ябык булмаса, инде рөхсәт ителә. Песелгән тәкәләрне, хайваннарны шулай ук чалырга мөмкин. Монда тыю юк. Чөнки кайбер кеше ярамый дип уйлый. Ярый бу очракта да. Кайберсезләрнең мөгезләре сынган була мәсәлән. Бу очракта да ярый, ләкин инде кулакларының, кыйрыкларының иштән береннән артыграгы булмаса, аларны инде чалырга ярамый. Шуңа күрә монда менә шундый теге сәламәт, матур хайваннар. Һәм сайлап алганда инде әйткәнебезчә, иң симезен, зуррагын сайларга тырышырга кирәк. Акчаң булса инде әлбәттә. Чөнки әйткәнебезчә, ул сиңа саваплырак булачак. Менә күп очракта корбан итеп сарык сайлана бит инде. Ни өчен шулай? Чөнки бер сарыкны алу җайлырак. Бу инде акчага бәйле. Чөнки сарык бер кешедән чалына, сыер белән дия 7 кешедән. 7 кешене бергә җыелып, каядыр барып чалу мәшәкатьлерәк. Шуңа күрә инде сарык чалалар. Ләкин 7 кеше бергә җыелса, барып сыер чалырга мөмкин, итен бүләләр, шулай ук үлчәп бүләргә кирәк бу очракта. Булай карап кына бүләргә ярамый. Үлчәп бүләргә тиеш мәҗбүри. Ничек дөрес итеп бүләргә?
Бүлене гадәттә ичелешкә. Бер өлешеннән инде таратасың кешегә, бер өлешеннән мәҗлес оештырасың, бер өлешен үзеңгә калдырасың. Үзеңгә калдырырга кирәк шулай ук. Менә бүгенге көндә кайбер кешеләр бөтенләй таратып бетерәләр. Үзең дә ашарга, үзең дә токланырга кирәк. Менә динебезнең хикмәтен әгәр карасак, без корбан чалабыз. Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны гафу итә, үзенә якынайта, күпме саваплар бирә, ә итен үзебезгә калдырырга куша. Ягъни без бер нәрсә югалтмыйбыз корбаннан. Чалып, итен үзебезгә тулысынча калдырырга да мөмкин. Монда гөнаһ булмый. Менә бу ичелешкә тарату ул киңәш ителә, сөннәт. Әгәр дә инде чалып, тулысынча үзеңгә калдырсаң, бер нинди гөнаһ булмаячак монда да. Шуңа күрә монда да куркырга кирәкми. Мәсәлән, кайбер кешенең 35 мең акчасы бар. 15 меңгә сары калды. Акчасы инде 20 мең генә калды. Тагын бу таракны таратып бетерсә, тагын ит алырга кирәк була бит инде аңа. Тагын чыгым. Шуңа күрә тулысынча үзенә калдырган чиракта да гөнаһ булмый. Монда иң мөһиме корбанны чалу. Менә итенә килгәндә башка милләт вәкилләренә тарату бу гөнаһ түгелме? Юк, безнең инде мәзһәб буенча башка дин вәкилләренә бирергә мөмкин. Ләкин иң беренче чиратта мөселманнар каралырга тиеш. Мөселманнар күздә тотыла. Күршеләр, якыннар, туганнар, әгәр дә инде синең күршеләрең, белгән кешеләрең башка милләт кешеләре бар икән, башка дин кешеләре дип әйтик. Күршеләр арасында шулай ук синең кул астында булган кешеләр бар. Кай вакытта башка дин вәкиле булырга мөмкин, әти-әниеңдә, балаларыңда, бу чиракта аларга да инде сыйлау ул гөнаһ булмый. Рөхсәт ителә. Әмма беренче булып әлбәттә тырышырга кирәк мөселманнарга бирергә. Нурулла хәзрәт, әйдәк әле шушы урында тагын бер сюжетка тукталып бетик. Безнең хәбәрчебез сездә кунакта булып кайтты. Дөресрәге инде мәчеттә кунакта булып кайтты. Бергәләп сюжетны карап бетик әле. Игътибар экранга. Туган авылым комплексында кичкенә булса да, бик мөлаем, уңайлы бер мәчет бар. Ул ачылганнан бирле биредә Нурулла хәзрәт имам-хатиб вазифаларын башкара. Безнең шушы мәчетебез Туган авылым мәчете дип атала. Шушы комплекс исемендә йөртелә инде ул. Һәм шуңа күрә инде аңлашыла ки, безнең мәчетебез Туган авылы комплексында урнашкан. Бу шәһәрнең үзәгендә шушы комплекс ачылган иде 2005-тә Казанның 1000 еллыгына. Ләкин ул вакытта бу комплекс эчендә мәчет каралмаган иде. Һәм инде менә 2014 елда комплексның хуҗалары алышынды. Хуҗалары мөселман егетләре намаз укый торган. Шуның берсе Абдурахманов Радик Мухаррамович, шулай ук инде безнең Булатов Айдар Нафисович дигән хуҗасы да бар. Менә алар инде бергә килешеп, шушы комплекс эчендә мәчет төзергә булдылар. Чөнки туган авылым булгач, ул бит инде авыл дигән сүз, авылда татар авылында мәчет булырга тиеш. Әлеге комплексны шәһәребез кунаклары, туристлар да үз итә. Шуңа алар бирегә кереп татар һәм мөселман мөхитен карап чыгалар икән. Әчеттән кайткан Себер, Мәскәү, Әстерхан татарлары исә биредә бала чагын, яшьлеген искә алып юана. Мәчет ачырга ниятләгәндә карап, менә шушында кичкенә йортлар урнашкан. Шул йортларның берсен мәчеткә әверелдерергә уйладылар инде. Шуңа күрә баштан бу бина мәчет түгел иде. Бу бина башта кешеләр килеп ял итә торган бер йорт иде. Аннан соң инде бында кирәкмәгән әйберләрне чыгарып алдык та 2004 елның көзендә Гаит бәйрәменә, менә шушы Корбан гаитенә безнең инде ачылды мәчетебез. Шуннан бирле бер туктаусыз шушында безнең мәчетебез ачык һәм монда инде 5 вакыт намазлар укып, гаитләр укытып, балалар укытып, менә шулай эшлегебезне алып барабыз. Намазларга йөрүчеләр дә шактый ди хәзрәт. Җомга көннәрендә мәчет халык белән тула. Иң куандырганы, аларның 99% яшьләр. Бирегә йөзләп кеше сыя, хатын-кызлар өчен аерым зал да бар. Без дә мәчет озын-озак еллар яшәсен иде дигән теләктә калабыз. Чыннан да искиткеч мәчет. Бездә инде сезнең эшләрегезгә бар тик уңышлар гына телибез. Нурулла хәзрәт, без сезне әле оста вәгазьче дип беләбез. Менә бүгенге көндә нинди темаларны актуаль дип әйтеп була? Халыкны нинди темалар борчый? Безнең инде иң актуаль темалар ул сихр темалары. Әгәр дә рухи яктан карасак инде, инде көнкүреш ягыннан карасак, ул да булса гаилә темасы. Ир-хатын мөнәсәбәтләре, балалар тәрбиясе, бу өлкәдә бик күп сораулар килә. Мөселман кешеләреннән сораулар килә инде дини шушы гыйбадәтләрне үтәү турында. Дөрес эшләдемме, булай ничек була, булай ничек була дип. Менә дөресен генә әйткәндә, 24 сәгать буе мин шушы утырам турыдан-туры теге элемтәдә дип әйтик, кешеләр белән интернет аркылы. Telegram аркылы да безнең анда бара, YouTube'тан да килә сораулар, контакттан да килә, төрле яклардан.
Әйе, һәм төнлә дә җибәрәләр, вакытны карап тормыйлар, анда 1ми, 2ми, аса да борчымый кешене. Берсендә игътибарсыз калдырмыйсыз. Калдырга ярамый, чөнки мин аны хезмәт дип уйлыйм, хезмәттә вакыт юк. Анда хезмәттә иртәнге 8-дән 5-кә кадәр эшләү дигән әйбер юк, хезмәт ул 24 сәгать. Кеше бит әле аннан соң булай гына язмый. Димәк, инде аңа ниндидер ярдәм кирәк дигән сүз. Әлбәттә. Bir ярдәм кирәк бер нәрсә, икенче яктан бу ярдәм дини ярдәм. Әгәр син аны күрсәтмәсәң, кеше гынахка керергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә каршында ул инде гынахлы булып кала. Шуңа күрә бу үстәмә зур җаваплылык булып санала. Шуңа күрә инде тиз арада мин җавап бирергә тырышам. Әгәр дә белмәсәм, җавапны инде әлбәттә белмим дим һәм белгәнрәк кешеләргә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәм. Шул вакытта сезгә безнең җырчыларыбыз да мөрәҗәгать итә бугай. Әйе, җырчылар арасында, сәхнә эшлекләре арасында безнең күп танышлар, безнең туган авылым янында Тюз, Хариев театры. Әйе, шунда инде безнең мәчетебезгә 4-5 кеше шунда намазга керәләр. Менә алар инде шулай ук диндә намаздагы кешеләр. Бу димәк сәнгать өлкәсендә дә бик күп безнең бар шулай ук дини кешеләребез. Аллага шөкер, чөнки бит динебез ул сәнгать аркылы да тарала. Һәм шуңа күрә без дә моңа бик шатланабыз. Шуннан да бик шатлыклы. Нурулла хәзрәт, шуның белән инде безнең тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Якынлашып килүче бәйрәмебез уңаеннан сездән теләк, нәсихәтләр дә ишетеп бетәсебез килә. Алла рәхмәтләре булсын шундый мөмкинчелек өчен. Инде менә сезне дә, сезнең тамашачыларны, шулай ук бөтен татар халкын, мөселман халкын шуннан да шушы зур бәйрәм белән котлап китәсем килә. Аллаһ Тәгалә инде безгә ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсен бирсен. Һәм чын дәрәҗәсендә бу дөньяларыбызда да изге гамәл кылып, инде дөрес кенә матур гына яшәп, Аллаһ Тәгалә каршында да җәннәтләргә керергә насыйп булсын. Шундый сәбәпләрнең берсе ул безнең Корбан бәйрәмнәре. Аллаһ Тәгалә бәйрәмнәребезне мөбарәк кылсын, тату булып, бердәм булып, һәм дә Аллаһ Тәгаләнең шушы юлында яшәргә насыйп булсын. Нурулла хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә шундый матур очрашулар булып торсын иде. Якынлашып килүче бәйрәм белән. Алла разый булсын. Ассаламу алейкум. Саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән саубуллашам. Бәйрәм көннәре мөбарәк булсын.